Гагарин кубогы үшін күрештә Акбарс командасы быел плей-оффның беренче этабында ук төшеп калды. Алда хоккей җанатарларына нинди үзгәрешләр көтәргә? Эфирда таяну нуктасы тапшыру. Студияда Венера Әйтова, исәнмесез. Хәерле кич, мөхтәрәм җәмәгать, алда яңгыраган фикергә карашыгызны гадәттәгечә төймәләр аша җиткерә аласыз. Яшелгә басып килешүегезне, кызылга басып килешмәүегезне, менә бераздан режиссерыбыз кадрларны күрсәтте. Инде бәлкем берничә көн узганнан соң бераз гына хисләр дә сүрелгәндер инде, әллә сүрелмәдеме? Һәммәгезгә дә әлеге сорау, нинди хис тойгылар? Ни өчен җиңмәдек? Нәрсә җитеп бетмәде? Ни өчен шулай иртә, Алмаз? Мындан инде миңа калса трагедия сара кирәк түгелдер. Күбесе әйтә инде, менә чемпион ала уйнарга тиеш түгел. Без һичшиксез әлеге серияны җиңәргә тиеш идек дип. Минемчә, бу була торган хәл болай иртә әлбәттә без дә шәхсән көтмәгән идек, җиңелерләр дип. Ләкин бу инде безнең узган елгы чемпионлык калган җимешләридер дип уйлыйм. Чөнки хоккейчыларга инде өстәмә стимул җитмәде. Һәм бу яктан монда инде шанып әйтергә була, Авангард безне тулай алганда җиңде. Һәм алар әлеге җиңүгә лаек иделәр. Һәм монда гадәттә без бит инде көндәш командаларны бик яратып бетермәсәк тә, мин быел сезонда аерым Авангард өчен җан атачакмын, чөнки нәкъ менә алар күрсәттеләр ничек уйнарга кирәк икәннәрен. Алмазның мантыгын аңлыйм инде, әлбәттә. Алай булай Авангард чемпион калса, без бит чемпионга җиңеллек теләйтерче. Ул фикердән түгел, бары тик уеннары буенча гына монда миңа калса Авангард үзләрен күрсәтте. Алар җиңүгә сусаган безнең Акбарсның күзләре янып тормый иде. Һәм монда әлбәттә Авангардның тырышлыгы һәм аларның үҗәтлеге, алар һәр моментта бездән көчлерәк иде. Моны инде Димәк, төп сәбәп безнең күзләр янып тормаган. Күзләр янмадан түгел. Без бит беренчедән Алмазның сүзе белән килешәм. Без бит беренче урынны алып регуляр чемпионатта 8нче урында калган командага нидер моны шартлы рәвештә әйтәм, әлбәттә Себергә яки Тракторга җиңелмәдек. Без монда Авангардка җиңелдек һәм 20 еллар дәвамында Алмаз әйткәнчә, менә соңгы 10 еллар дәвамында топ командалар арасында бердән-бер чемпион булган команда бу. Чөнки Металлург чемпион булды, Салау чемпион булды, Акбар чемпион булды, СК да регуляр чемпион отты. Менә күп финанс мөмкинлекләр тыгып та Авангард шуңа ирешә алмаган. Ниһаять алар быел көчле состав җыйдылар, яхшы тренер топладылар. Мин калса җиңүләрнең төп сәбәбе, мин атыйм Акбарста бердәмлек җитмәде дип. Беләсезме нигә? Плей-офф вакытында, гомумән плей-офф вакытында гына түгел, даими чемпионат вакытында да Акбарстан беркайчан да сер чыкмады. Акбарстан беркайчан да аларга кирәкмәгән мәгълүматны тартып ала алмыйсың. Биләлетдинов гадәттә Оларга кирәк булган, безгә кирәк булмаган, шулай бит. Биләлетдин гадәттә матчтан матбугат очрашуында 4 сүз әйтә. Аның берсе була, киләсе матчка әзерләнәбез. Бу вакытта плей-оффның иң кызган өлешендә Акбарс 2 тапкыр җиңелеп кайтты Балашиха каласыннан. Бу Авангард инде Омскинка саналса Балашиха уйнады бит. Шундый авыр вакытта Акбарсның генераль менеджеры Акбарсның иң авырткан урыны турында ачылып китеп, иркенәеп китеп интервью бирә. Бу Гарифның җәрәхәте турында. Ул монда мондый сүзләр әйтә, мин әлбәттә гаепләрне зисем килми ди, әмма Гариф безне авыр хәлдә калдырды ди. Әлбәттә соңына бу интервью алайык булмаган, уларны башкача әйтергә теләгән дип үзгәртә башладылар, әмма урыс әйтмешли чыпчык очып чыккан иде инде. Бу менә шушындый иркенәеп китеп сөйләшүләр Акбарс ичендә нидер бердәмлек һәм тотырлык булмаган күрсәтә. Чөнки состав бит узган елга әлләсе кайтыш түгел иде. Регуляр чемпионатта да безнекеләр түгел иде. Состав 2 сакчы китте, төп сакчылар 2 сакчы килде. Алардан кайтыш түгел. Миңа калса нәрсә бердәмлек җитмәде. Һәм тагын нәрсәләр булган ишетә. Менә килешмәде әле. Бердәмлек җитмәү белән килешеп бетәм, әлбәттә. Әле менә монда тапшыруга килгән алдыннан гына бизнес гәҗиттә укыдым, интернет гәҗиттә. Анда язганнар, Светов менә Балашихадан кайткач 2-0 җиңелеп кайттык бит инде исәп белән сериядә. Җыйган команданы, ләкин шушы команда җыйган, ләкин җыелышка команданың 15 уенчысы килмәгән. Димәк, бу нәрсәне аңлата. Димәк, команда арасында нидә булса ыгы-зыгылар булган. Һәм менә шу мин килешәм сезнең белән бердәмлек җитеп бетмәү төп сәбәпләрнең берсе безнең җиңелүдә. Менә гомумән Илсур җанатар буларак барып карадыгызмы, телевизордан гына карадыгызмы?
Жанатар буларак гомумән мин әйтергә магу әйтә алам сезгә эксперт буларак та Акбарс уеннары мин һәр даим карап барам һәм инде мин 4-5 яшьтән дисәм дә була мин узган тарихын да беләм Акбарсның һәм менә быелгы Акбарс безнең узган елгы Акбарска ошамаган иде. Ничек сезрексең без быел? Исемнәрен алыштырып куйганнар, безнең өчен бүтән уенчылар, бүтән команда уйнаган кебек булды. Беренчедән безнең физик әзерлек җитеп бетмәде. Мин шулай дип саныйм. Birinchi o'yinni qaradanıq men aytdim, 5-10 minut qaradim, ham aytdim, Akbars bizning jingilashak bu yil Avangardga. Chunki qo'ymadingsan aldanib. Bizda qarab toptirib albatta yo'q, albatta ishonish bor edi yuraklarda. Chunki u bizning o'zimizning Akbars shaytongina bo'la. Lekin bir necha momentlar bo'ldi shunday. Men aytam, yo'q, bo'lay o'ynasalar bizning yigitlardan bo'y bo'lmayacak. Aytirsinglar, temir oyoqlarına kirpish beylab qo'ygan kebek, bizning o'yinchilar Avangard o'yinchilarına bir odim har vaqtda da jingilib bordilar. U bulsun saqta, u bulsun hüjumda, mana qopqa oldindan kiritilgan halqalarni sanasak, aybet soqchilar qaytib jetish. Esa ham boshqa mana kerakmagan o'rinda qoida buzular. Mana bizning Akbarsni, mana bu Akbarsga umuman xos bo'lmagan aybir. Fizik azirlik bu yil qizg'anishga qarshi organlar idimi olar. Biz Akbarsni bilamiz, aybet tarix bo'yicha. Bizning Akbars sezonni sulpan boshlab jibersa-da, noyabr pauzasini chaqli. Lekin yangi yildan so'ng Akbars o'z o'yinini topib, o'z kimiyasini topib, mana bu naq mana shu hal etilgach playoff momentini u yaxshi darajada yaxshi keltirgan edi bizning o'yinchilar. Bu yil kirisincha yangi yildan so'ng nindidir outsider komandalarga 3-0 jingib borib, mana shu nindida bo'lsa komanda orasındagi birdamlikni bozib tashladimi? Mana әллә бу чемпионнарның нидер аеруча зур җаваплылык булуы Дилбәр нәрсәнчә кабул итәсез? Менә мин егетләрнең бердәмлек җитмәде дигән сүзләр белән һич кенә дә килеп пешеп җитә алмыйм. Менә бу сүзләрне хоккейга йөрмәгән, махсус безнең Татнефть аренага бармаган кешеләр сүзе дип саныйм мин моны. Мин шәхсән үзем һәрбер уенда, үземнең эфирым булмаган вакытта һәрбер уенда катнашырга түгел инде, анда барырга, карарга тырыштым. Һәм инде бердәмлек җитте дип әйтмим, җитезлек җитмәде дип әйтер идем егетләргә. Аннан соң беләсезме, тагын нәрсә, менә Гариповның безнең вратарьның тренерын алмаштыруда монда тискәре йогынты ясагандыр дип уйлыйм. Менә безнең инде вратарьлар Гариповтан калышмый дип әйтә егетләр. Мин бу сүзләр белән бәлки башка җанатарлар килешәдер, бәлки башка җанатарлар килешмидер. Мин җанатар буларак хоккейның бу сүзләр белән килешмим. Менә егетләрдә безнең инде башка капкачыларда барыбер ниндидер осталык җитеп бетмәде кебек тоела дип уйлыйм. Тәҗрибә җитеп бетмәде. Аларсына бергә бер уенда үткәргәннәр юк иде. Мәсәлән, шул Шойченков та Подипольскийда. Ләкин монда Подипольскийны тимәгә әле без, чөнки ул әле яшь егет һәм ул миңа калса әле монда әлеге җиңелүдә үзеннән килгәннән дә артыграк эшләде дип саныйм әле мин. Чөнки Эмиль Гариповны ничек китерделәр әлеге плей-офф системасына элегрәк. Ул һәр вакыттагыча безнең икенче капкачы ролендә барды, үсә барды. Ул һәр вакыттагыча хәл иткеч моментларда плей-оффта чыгып, ул физик яктан да һәм иң мөһиме мораль яктан ныгыды әлеге плей-оффка. Һәм узган сезонда үзенең инде максимум дип әйтмәсәк тә ул үзенең теге топ дәрәҗәсенә кадәр җиткән иде. Һәм нәкъ менә әлеге топ дәрәҗәсендә ул үзенең уенын күрсәтте. Бу ел менә әлеге капкачыларга әле үзенең шундый дәрәҗәсенә җитү өчен әле монда миңа калсалар ким дигәндә менә мондай плей-офф уеннарында менә мондай утка салынуда әле ким дигәндә 2-3 ел кирәк әле. Менә шул дәрәҗәгә җиткәндә дә. Ләкин монда капкачыга кадәр барып җитүчеләр дә, мәсәлән, Подипольский, ул үзенең килгән тырышып эшләде. Кемне генә торсаң да монда барыбер Соқшыларны гаепләре кирәк, чөнки 2-3 тапкыр өстәп бергәннән соң анда теләсә кайсы НХЛдагы капкачыларны куй, син тотып кала алмаячак аны. Монда соқшылар өлгерми. Һөҗүмчеләр нинди тәҗрибәле шул газиветлар хата җибәрә. Монда тулайым алганда әгәр дә команда уенына, менә әгәр дә хаталарны санасагыз статистикадагы, әгәр дә команда уйный алмый икән, капкачы бер нәрсә эшли алмаячак. Һәм бу очракта миңа калса капкачылар ничектер гадәттә әйтәләр, ярты команда. Бәй ул үзеннән теге тырышып команданы чыгара ала аерым серияләрдә. Ләкин менә бу 4 уен буенча әйтеп була, монда миңа калса соқшыларның һәм уенчыларның гаебе зур. Юк, менә мин сезне аңламыйм, Алмаз, димәк инде Гарипов сезнеңчә әйбәт вратарь түгел. Юк, киресенчә, Гариповны кагылмыйбыз, аның
Бу сезонда катнашмау сәбәпләре башка иде, җәрәхәт алу сәбәпле. Киресенчә, мин теге яшь капкачыларны Гарипов дәрәҗәсенә күтәрер өчен әле ким дигәндә 2-3 ел кирәк дип әйтүем. Гарипов ул үзенең яхшы капкачы икәнен исбатлады ул узган сезонда. Без баштагы мәлдә инде Потипольский шул кадәрле әйбәт вараттар, башта әйбәт торды инде сүздә юк. Белмим, менә бөтен кеше шулай дип. Кем соң бөтен кеше? Менә кайдан алдыңыз? Бөтен Дигән сүз юк беренчедән. Подъяпольский белән Шариченков алар алдан икенче яки һәм өченче капкачы икәнне билгели иде. Гариф җәрәхәт алганчы. Һәм аларны беркем дә сезон дәвамында күтәреп мактамады. Мәсәлән, икенче һәм менә сез әйтәсез, кыры уенчыларда, гадәти уенчыларда капкачы булмагач уйнады. Мин дә нәкъ киресен әйтәм. Чөнки артында син ышанычлы кеше булмаганда, син алга ышаныч белән уйный алмыйсың. Гарипов тырышадыр иде өчен. Ул бит Әфәнде. Юк, монда Гарифны сүгүче кеше юк бит. Гариф быел бөтенләй юк. Юк Гарипов. Без әле аңа тагын әйләнеп кайтырбыз, Илар әфәнде. Сезнең хис тойгыларыгыз. Шул Гариповтан дигән килеп киткәне. Гариф действительно уенчының тыл начар булса, ул уйнап бара алмый. Үзендә уйнаган да бар. Тренер әйткән бар, потому что капкачы яхшы булса, син ышанычлы үзең. Алда ышанычлы үзең, арттагылар да ышанычлы иде. Ялгышыга да курыкмыйсың. Ялгышыга курыкмыйсың, что син бар, син ялгышыга курыкмасаң, син ялгышмыйсың. Монда авангардның сүзегез белән гафу үтенәм. Һәр һөҗүме капкага куркыныч килеп торды. Һәр һөҗүме. Авангард, менә тагын бер вопроста иттем. Авангардлар, яшьләр бик җитез. Даже безнекеләр шайбаны алып баш күтәргән чала килеп җитәр. Менә мин аларның бик яшь команда бик. И аларның җиңүгә ачлык. Аларга беренче юнны җигәргә кирәк. Беренче команданы аларга җиңәргә кирәк. Ничек булса, любой сумай. Безгә кирәк түгел идеме? Безнекеләр туйып буламы? Юк, безнекеләр уже беләсезме нәрсә? Органнар. Алар арда түгел инде. Алар регуляр уенчыларга кирип киттеләр, ничек менә шундыйрак кирип киттеләр башыннан. Безнекеләр соң нәрсә булды безнекеләргә? Моның турында сөйләшүбезне дәвам иттербез. Рекламадан соң бездән аерылмагыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында Тояну нуктасы тапшыру. Без дәвам итәбез. Реклама китер алданнан без Акбарс командасының плей-оффтан төшеп калу хакында сөйләшә башладык. Нинди сәбәпләр, ни өчен шулай килеп чыкты? Менә Зөһрә, син дә кушылдың. Ахырда гына инде бер кешеләр сөйләшкәндә бик кушылмыйча тордың. Тикшереп тордым, кем нәрсә уйнаган, кем нишләгән. 98 елда Акбарс чемпион булган вакытта мин шуның кадәр җанаттым. Яңа алган писемне дә Акбарс исеме куштым әйме. Булды ул хәл. Аннан соң мин карадым, күзәттем, һәрбер бишлектә кемнәр уйнаганын да белдем. Шуннан соң мин бер ара аңлый башладым. Теге гел алмашынмыйлар, акча түгәләр, тегеләргә акча түгәләр. Всё. Күтләрен җәйделәр дә утырдылар. Тегеләр, менә сез әйттегез, яшь егетләр. Алар сусаган. Алар шуннан да аларның уйныйсы килә. Беләсезме, шунда бер кызык әйбер бар. Элек бер кеше яраткан эшен эшләгән, акча алмаган. Шуннан соң шул яраткан эше өчен аңа әкрен генә акча түли башлаганнар. Бер заман килгәннәр дә акча түләмәгәннәр. Ул әйткән, мин айса эшләмим, акча түләмәсәгез. Менә шул мәсьәлә ул, аңлыйсызмы? Әгәр акча түләргә кирәктер, бәлки Oyuna 10 milyon түгелдер. Әйдәгез менә шушына тотатыйк, бу чөнки демагогия. Бөтен дөньяда шулай. Бөтен дөньяда уенчыларга миллионлар түләгән. Сез ничек Акбарска акча алып торган уенчылар тотып чемпионлык? Менә буш сүз. Менә әйтегез әле, авангардтагы менә ул җиңгән җегетләр, яшь кенә җиңгән егетләр күпме ала микән? Миңа да кызык. Әйдәгез статистика. Акбарс командасына караганда бер генә тиенгә дә әзрәк алмый дип уйлыйм. Акбарс беренче урында көнчыгыш конференциясе ялгышмасам миллиард та 900 миллион чамасы. Сез әйтәсез, органнар, тегесе монсы, алар шундый акчага үзләрен бик яхшы иттереп, шифаханәләрдә дә дәвалый алалар. Алар үзләрен бик яхшы иттереп кенә карый алалар. Һәр клубта, иң хәерче клубта да шундый шартлар. Нишләп бердәмлек юк дисез? Бәлки бердәмлек берсесенә Зариповка 130 миллион түлиләр елына, берсесенә 80 миллион. Махсус указ белән тигезлибез хезмәт хакы. Әйдәгез тигезли, шулай булсын. Икенчедән караганда беләсезме, элек Рим вакытында иң бай кешеләр килгәннәр иң хәерчеләргә карарга. Хәзер иң хәерчеләр киләләр иң байларга карарга. Син бетереп атма инде безне, Зөһрә, бөтенләй. Әгәр син шундый акча аласың икән, әгәр синең яныңа киләләр икән, соңгы тиеннәрен дә түләп кешеләр,
Әгәр син шулай итеп сүлпән уйныйсың икән, менә бердәмлек юк инде бездә. Нишлибез инде? Күзләр янмый. Күзләр янмый инде. Нишлибез инде? Алмаз менә булай уйлаучылар аз түгел бит, чыннан да. Шуңа күрә хәйрәтче Сергей Гимаевның сүзен әйтергә кирәктер, ул әйтте. Җанатарлар барысында күрә, сезгә менә мәсәлән уйнамаганыгызда, теге җиңелгәнегездә сезгә кичерәчәкләр. Әгәр дә сез әлеге уенга битараф булмасагыз, барыгыз да уйнагыз дигән аның сүзләре бар. Менә хоккейчыларның күзендә битарафлык булмаска тиеш иде. Монда әлбәттә төрле сәбәпләр эзләделәр. Ахырдан ойрвит, грипп белән чирлиләр дип тә әйттеләр. Кемнәрдер анда нәрсәләр дип төрле сәбәпләр эзләде. Кайбер уенчылар да, тренерлар да бәлки кайберләр эшләп бетермәде, ниндидер теге аңлашылмаучанлыкларда чыккан дип әйтүчләр булды. Ләкин менә кайбер өлешләрдә миңа калса әле нәп-нәкъ менә көрәшү хисе җитмәгәндер Акбарска. Күзләрендә әйттек инде эш булмады, ләкин кайбер моментларда бәлки битарафлык та булгандыр. Монда исәпкә караганда шул хакта да әйтергә була. Гел түләп торсалар, сез дә битараф буларсыз идегез бер вакытта. Гел түләп торсалар, менә ел саен. Ана бер вакытта сезгә 10 миллион әзрәк булып тоела башлар иде. Һәм сез битараф булар идегез. Рим вакытларында шуның турында әйтәм дә, әгәр теләгегез булмаса, әгәр теләгегез ничә акча сөйләшәбез. Монда бит әле уен, җиңү хакында сүз бара, шулай бит. Бүгенге спорт кына түгел инде ул. Ул физик культура һәм акча эшләү. Монда сәясәт, монда милләт, Акбарс безгә ник тие? Чөнки монда бу нәрсә генә дисәк тә, Акбарс бүгенге Татарстанның иң танылган брендларыннан берсе. Моны танырга кирәк. Рубин Европада, Акбарс